بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Allah'a şükür, Allah'ın rahmeti bilen uraza ayları kile. Allah'ın rahmeti bilen uraza ayları kitip de bara. Şuşu 12 ayda var bir ay Ramazan dip atala. Üzine vakit tabıp kütülgen zor konak bulup bul kile. Lakin indi vakıtı jitkeş kızganычка karşı kitip de bara. Менә шушы кунагыбызга зарланып, я булмаса борчуыбызны күрсәтеп, "Эй кал инде, әйдә бераз гына утыр инде, тагын бер атна кунак бул инде" дип ялварсак, ул калырга да мөмкин. Рамазан айы вакыты җитү белән 29 яки 30 көн булу белән китеп тә бара. Безнең ялваруга да, сорауга да карамый. Менә шушы Рамазан айы килеп китү белән генә түгел, безнең йөрәкләребездә, тормышыбызда нинди ис калдыра. Менә шуның турында уйланыйк әле. Чөнки бит аны каршы алырга да була, озатып та калырга була. Ләкин әгәр аннан соң синең рухи халәтең, тормышың һәм шулай ук гыйбадәтең бер нинди үзгәрешсез калса, димәк син аны каршы да алмагансың, озатмагансың да. Әгәр дә уйланып карасак, һәм хадисләргә игътибар итсәк, Рамазан айы 3 өлешкә бүленде. Беренче 10 көне рәхмәт көннәре иде. Икенче 10 көне Аллаһның мәгъфирәте, гафу итү көннәре. Өченче 10 көне бул да булса Табук газабыннан кытылу көннәре. Менә шушы 3 көнне, 3 этапны без үткәрдек. Һәм 3 этапның да максималь рәвештә файдасын алырга тырыштык. Чөнки берсе булмаса, аның икенчесе булмый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Иннамал а'малу би хаватимиха." Һәр бер эштә ахырына карап бәяләнә ди. Һәм икенче бер хадисендә әйтә: "Хәерле эшләрнең башына караганда ахыры хәерлерәк" ди. Менә без дә игътибар итәбез, Рамазан айының башында мәчетләр тулы кеше тәравих укый. Авыз ачтырырга кешеләр тезелешеп торалар. Һәм Рамазанның соңгы көннәрендә бераз арылгач, хәлләр беткәч, мәчетләрдә дә кеше сирәгәя башлый. Чынлыкта Рамазан ахырына бару белән безнең гыйбадәтләребез дә артырга гына тиеш иде. Мөхтәрәм кардәшләр, ураза айы безне иретте ураза тотырга. Кемдер әйтер, ураза тоту җиңел бит инде. Ашамыйсың, эчмисең, якынлык кылмыйсың. Ләкин ураза тотырга безне иретте ул әгъзаларыбыз белән. Ягъни гынахлардан тыелырга иретте. Кемдер эчүен ташлап тора, кемдер тартуын, кемдер сүгенүен, кемдер башка гынахларын. Һәм менә шушы Рамазан айыннан соңда Аллаһы Тәгалә безгә әйтергә тели: "Эй адәм баласы, бер ай түзә алдың бит, гомереңнең калган өлешен түзә алмыйсыңмы ди?" Ягъни син бер ай монсыз тордың, димәк ул сиңа кирәк түгел икән бит ди. Менә үзебезгә ураза аркылы шундый нәтиҗә ясый алабыз гына кылмаска. Мөхтәрәм кардәшләр, Рамазан айында без ирәндек йөрәк белән ураза тотырга. Бу ничек буласың? Йөрәк белән ураза тоту дигән сүз йөрәгеңдә Аллаһы Тәгаләне генә калдырып, дөньяны чыгарып тору. Дөньяны калдырып тору, дөнья турында уйламый тору. Хәтта галимнәр әйтәләр: "Ни гаҗәп, әгәр дә син көне буе ураза тотып, кич белән ифтарга нәрсә ашармын икән дип уйласаң, бу уен гынахлы булыр" ди. Ни өчен? Чөнки син Аллаһы Тәгаләгә тәвәккәл кылмадың. Үзең Аллаһы Тәгаләгә инанып ураза тоттың, ул мине кич белән ашатыр микән, юк микән дип шикләндең ди. Менә йөрәгебез белән без шулай уразалар тотырга ирәндек. Мөхтәрәм кардәшләр, Рамазан айлары үткәннән соң Аллаһы Тәгалә
безгә өйрәтте калган айларны ничек үткәрергә икәнен. Әгәр дә мәсәлән игътибар итсәк, ураза айы бетү белән кайбер кешеләр гыйбадәтләрен киметеп җибәрәләр. Мәсәлән, Рамазан айында 20 рикагать таравих намазы укыдык. Көн сайын ураза тоттык. Рамазан беткәннән соң 20 рикагать намазда бетә, ураза да бетә. Ләкин әгәр дә без шушы 20 рикагать намазны үзебезгә гадәт итеп калдырып, 20-сен түгел, 2-сен, 4-ен, 10 рикагатын тәһаҗҗүд намазы итеп укысак, ура тоткан уразаларыбызны көн сайын түгел, бәлки дүшәмбе, пәнҗешәмбе, айына 3 көн, я булмаса шушындый үзебезгә теләгән вакытларда нәфил уразасы итеп тотсак, уразаның кыйммәтен аңлаган булып чыгабыз. Кыйммәтле уразаның дәресен аңлаган булып чыгабыз. Менә аның хикмәте нәрсәдә, мөхтәрәм кардәшләр? Аллаһы Тәгалә безгә күрсәтә мисал, тормыш яшәү рәвеше һәм үрнәге. Ул бит 11 айны теләсә ничек яшәгез дә, 12-сен менә шушылай яшәгез дигән сүз түгел. 12-сен менә булай яшәсәгез, калган 11-ен дә шуларга охшатырга тырышыгыз дигән сүзе ул Аллаһы Субханаһу ва Тааляның. Мөхтәрәм кардәшләр, Рамазан айыннан соң кеше чистарып кала. Шуны онытмаска кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Мен сама Рамадана иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тaqaddama min zanbi." Әгәр дә без сез Рамазан айындагы уразаны ихлас күңелдән, нык иман белән тотсагыз, сезнең элек кылган бөтен гынахларыгыз кичерелер ди. Димәк, Рамазан айыннан соң кеше гынахлары кичерелеп кала. Әле туган сабый бала тормышын яңадан башлый дип әйтсәк тә була. Һәм син инде шушы тормышыңны ничек башлыйсың, ничек калганын яшисең синең кулыңда. Чөнки бит кайбер кешеләр, мәсәлән, "Эй, минем тормышым пычрак, мин инде бызык, мин инде гынахлы, миңа хәзер төзәлеп файда юк инде" дип, үзенең төзәлергә теләмәвен акларга мөмкиннәр. Гынахы кичерелгән кеше, чистарып калган кеше әйтә: "Мин бит чиста кагаз кебек хәзер. Әйдә әле шушы кагазгә бары тик файдалы, кирәкле әйберләрне генә языйм әле" ди. Мөхтәрәм кардәшләр, шунысын да онытмаска кирәк. Бу Рамазаныбыз соңгы Рамазан да булырга мөмкин бит әле. Киләчәк Рамазанны күрәбезме, юкмы? Бер Аллаһы Тәгаләгә мәгълүм. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә әйтә: "Намаз укыганда бу намазыгызны соңгы намаз кебек укыгыз" ди. Әгәр дә безнең хәзер Газраил фәрештә килеп, "Җаныңны алам, 5 минут вакытың бар, намаз укып ал" дисә, без ул намазны озын матур сүрәләр белән, ак-пак киемнәр белән, камил тәһарәт белән укыйбыз. Шулай рәвештә бу хәдисне күчерә алабыз Рамазанга да. Һәр бер Рамазаныгызны соңгы Рамазан итеп тотыгыз дип тә әйтә алабыз. Һәм менә шушы Рамазан үткәннән соң да бездә бераз күңелсезлек барлыкка килә. Чөнки бу Рамазан, бу елныкы инде кире әйләнеп кайтмаячак. Син, мәсәлән, 30 яшеңдә тоткан ураза 31 яшеңдә тоткан уразага тиң булмаячак. Һәм 90 яшеңдә тоткан ураза 16 яшеңгә тиң булмаячак. Һәр берсенең үзенең матурлыгы, һәр берсенең үзенең ләззәте. Инде, мөхтәрәм кардәшләр, Рамазан беткәннән соң да Аллаһка шөкер, уразаларымны тоттым дигән Аллаһы Тәгаләгә рәхмәт хисе булырга тиеш. Шөкр кылу. Чөнки уразаны тотарга беренчедән сиңа Аллаһы Тәгалә һидаят бирде, икенчедән сәламәтлек насыйп итте. Әгәр шушы сәламәтлегең сәбәпле тота алмасаң да, фидияләрне түләргә Аллаһы Тәгалә матди мөмкинчелеген бирде. Ләкин икенче ягыннан караганда, уразам кабул булыр микән, юк микән дигән хистә күңелдә булырга тиеш. Чөнки иманлы кеше ул бер вакытта тынычланмый. Изгелеген эшләгәннән соң да шушы изгелегем кабул булды микән соң? Аллаһы Тәгалә кабул итте микән? Инде шушы изгелегемнең әҗр-савабын ахирәттә күрермен микән дигән күңелендә бераз курку хисе булырга тиеш. Бу нормаль күренеш. Чөнки адәм баласында андый хис булмаса,
ул рәхәткә чыгып бүтән изгелекне кылырга омтылмаска да мөмкин иде. Инде Аллаһ субханаһу ва тааля безгә менә шушындый Рамазан айының зур дәресләрен насип итте. Җаныбызга, тәнебезгә шифалар алдык. Рухи яктан үзебезне чистарттык, үстек һәм менә шушы халәтне икенче Рамазанга кадәр Аллаһ Тәгалә сакларга насип итсә иде безләргә. Һәм икенче Рамазанга без инде элекке Рамазанга кергән кебек дәрәҗәдән түгел, тагын да югарырак дәрәҗәдән кирип, тагын да камилләшергә Аллаһ Тәгалә безгә насиплар әйләсә иде.